Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, сез форсат тапшыруын карыйсыз. Бүген без Ташлык авылында Хәлә апа Вәлиевада кунакта. Хәлә апа Ташлык авылының аш-суга оста уңган әбиләренең берсе. Бүген ул безгә татар халкының бик тәгади, тик зур мәгънәгә ия булган ризыгы кыймак пешереп күрсәтер. Тик кыймакны без газ өстендә түгел, ә менә мондый матур авыл мишендә пешерәчәкбез. Хәлә апа, ничек хәлләрегез? Әйбәт, Аллаһка шөкер. Сез инде безне әзерләнеп көтеп торасыз, күрәбез. Менә хәзер сезгә ничек пешерергә, ничек итәргә икәнен әзерләп күрсәтәм. Яра, беренче булып, әлбәттә инде Иң беренче булып сөтне салабыз. Аннары дрожжи салабыз. Аннары йомырка салабыз. бер йомырка, име? Бер йомырка салабыз. Аннары туз салабыз. Аннары тугылыйбыз. Шикәр салабызмы? Шекер әзрәкне салабыз. Булды. Хәлә апа, сез барысында шамалап күзгә генә саласыз, име? Бөтенсен чамалап саласың. Нәһәр он салабыз. Ol sütü. Yumurta үзебезнең инде. Әйе. Onun индине яратып саласыз. Он әйбәтен инде аган. Әле кешекеле караннар юк хәзер. Хәзерге бит оннар икенче төрле инде. Шул оннарны салабыз. Аган. Агач калак белән инде. Бу җайлырак бит тимергә караганда. Агач калак. Нәрсә шайтып тугылыйбыз? И кабаргач. Мишкә куеп берәбез. Аннары пешерәбез. Кабаргач. Менә кабармыйча булмый. Ә ничә сәгать кабара? Бер сәгать эчендә кабара инде. Бер сәгать эчендә кабара. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә хәзер җылрак урынга куябыз. Шушында мишкәлия. Менә. Менә шунда кабара. Хәлә апа, безнең камырыбыз кабарды, име кыймак кабарып чыкты. Шулай бит ничек аңлыйсыз аның менә кабарып чыкканын? Кабарып чыккан, чүпереп чыга бит. Чүпереп чыккан, кабарган аңлыйбыз. Менә. Хәзер инде пешерә башларга да. Хәзер пешерә башлаган була. Мишнең әзерләнгәнен, әзер булганын ничек аңлыйсыз, Хәлә апа? Мишнең әзер булганы билгеле. Күмер төшә, күмер төшкәч пешерәбез. Менә. Миш ана җедек не bir otun atasın, şundan şeyinde kudu bulsa kiyip de koya. Хәлә апа, әмнә нинди утын ягасыз мишегезгә? Koyun otunu yağabız, koyun otunu eybet, o şartlamıyor. Bütün otunlar şartlay, bulmayı. Koyun otunu pişirey, o eybet. Аха, димәк инде башка анда усак. Yok, usak şartlay, usaklarının Ул шартлый да камырга. Камырга төшә, күмере төшә камырга. Димәк иң яхшысы кайын утын. Koyun otunu. Пешергәндә. Әйдәгез башлап җибәрәбез. Хәзер башлыйбыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Тохта. Майын салыйк. Башта. Ә нинди май саласыз, Хәлә апа? Босқа Туңмай. Туңмай салабыз. Сармай белән майлыйбыз. Пешеп чыккач. Тохта, хәзер. Монсы ne kadar mesela kıskanır toba kızmış abone tabana
Kutuğarak tara gerek. Böyle kiyip de çığa. Demek kuymakны biz şiratlaştırıp iki tabada pişirişek. İki tabada olmaz değmez. Umumen kuymakны еш pişiresiz mi Halil apa? Hadi kortaydım gül pişirip duradırayım. Yani en dürüsü. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu kabargaç pişireriz. Yürek motor niş kuymakları. Halil apa emne elek bitindi yanağına tuy bulgaç gelinlerge de kuymak pişirttirip koraganlar. İyi. Alarını sınaganlar. Siz bu yulağa elekmediniz mi özünüz? Men bilmeyeyim dedim. Yaşırıp oturatı böyle. Ebi var yeminin bir hatar. Ebi Sizden demek sıradılar siz pişirmediniz. kıradarayım bilmeyeyim dedim. Şöyle dedim. O manka yorganı fileşmi. Yok o da hani temizken böyle. Sizdeki bik motor çığa. Halil apa mine qaragız, hazır bitindi zamança texnikalar şulay bit dуховкада кайбер кеше гомумән әзер ризыкны гына сатып ала, 21 гасырда. Менә шул сәбәпле менә шушы мотор йолаларыбыз да сер түгел югалып бара, шулай бит. Югала. Менә бу сезне борчыймы, менә моннан Ните, бек ни. Борчы югалу. Әйбәт түгел югалу. сез кызларыгызга өйрәттегезме бүтән бу белгәннәрегезне? Олар миннен де ұста. Олар ғажап ұста. Құраш пішіреге де олар мен үйреті қадыр. Куймактан кала тагын нинди ризыклар пешерергә яратасыз? Мен ме? Үспесмақ пішіредірейін. Бәліш нақ пішіредірейін. Онları Qıttıvay pişireyim. Bolalar kubiye, niçeler kubiye. İlleşer qıttıvay pişireyim bir pişirgende. Bismillahirrahmanirrahim. Moylау үшін сіз қос қанаты қолданасыз, еме? Eye qol qanatı gerek maylarga. Mine maylauını şu şeyti maylıyız. Sonra май белән. Sonra mayılem. Қаз майы, үрдәк майы да ярыйдыр, шулай бит. Yarayı nise bulsa. Bulsa yarayı bulmasa. Elek tüylerga gerek. Tüylerga sesekler pişirip para deyin. Gel ıslat kirep pişirip para deyin. Halil apa, ne? Şakırıp jeteler deyin. Pişir deyip. Demek siz şulay ярдәмче булдыгыз. Ye. Үзенә күрә бер танылган ашсу ustaсы дисәк тә ялгышмабыз, еме Ташлык авылының, шулай бит. Ye. Yarışmıysan pişirdim. Pişirdim. Bek nak jirdim. Безнең барлыгы 4 тәлинкә куймак чыкты. Хәзер куймаклар белән сыланырга Халил апаның күршеләре керәчәк. Edeget көршілерім, қонақларым қимақтан ауыз етегет, қимақ ашаға. Әнисі сен де көршім, Найле. Көршіні бірде қалдырмайсың. Жоқ, көрші қалмай. Сайын қалдырмай ол мені. Ең бірінші мен Көршілерім. Қимақ пішірем бұй кірдеп. Барағыда ауыз етегет. Міне шу. Болды ма? Демәк, сез барыгызда шулай дус, тату яшисез инде. Аллаға шүкір, Неше Аллаға жыл шүкір. енді мені көрші болып тұрабыз біз. 50 таға.
46-47 жыллап бардыр. Бар. Гел бергә, Аллаһка шөкер. Ул кичәне диләгәннә дә ул кызыклык безнең. Бергә шабулар, бергә җыюлар. Әйе, бергә диюлар. Бөтен авыл көнне шәдрибездән. Авылдан Халя пайында ул безнең авылыбызның ак әбиләребезнең берсе. Мәдәният йортында эшләгән елларда ул инде безнең фольклор коллективының катнашучысы иде. Ул аның үзенең аерым үзенә генә хас бию элементлары белән ул чыгыш ясый иде, бик матур. Мәдәният йорты бит инде ул традицияларны саклау урыны. Шуңа күрә инде даими рәвештә теге кунакчылыкны исбатларга туры килә иде. Андый вакытта инде мин Халя апага мөрәҗәгать итә идем. Кыймак нич кыймагы пешереп килмәсен микән Халя апа дип. Бер качан да менә кире какканы булмады үтенечне. Һәр вакыт кыймагын, тәмле кыймагын күтәреп килеп җитәр иде. Ул бит әле менә шул яшьтә утын алып кереп, мич ягып, кыймакны изеп пешерү, ул бит әле ул яшьтәгеләргә түгел, менә безнең кебек яшьрәк кешеләргә дә мәшәкать. Шулай бит инде. Шуңа күрә мичләр дә бетте бит инде авылда хәзер. Менә Халя апа менә авырсын мичә шулай итеп сүз тыңлыйдыр инде. Менә мин аны санап бетерә алмыйм инде аның шу күркәм сыйфатларын. Шуңа күрә бик яратам. Кыймак бәйрәме үткәргән иде. Халя апа, синең өеңдә менә шулай кыймак пешереп, балалар бакчасыннан балалар чакырып, үзебезнең фольклор коллективы белән менә шундый кыймак бәйрәме дә үткәргән булды инде безнең. Гел бергә без куя барсак та гел бергә. Халя апа кыймак пешерәм, ул чакыра, мин пешерәм, аңар кертеп бирәм мин. Шундый уңдык күршеләрдән Аллаһка шөкер меңлечә. Тилеүгә дә бергә. Түләүгә дә гел бергә җырдык кызлар сымак җитәкләшеп. Ул пешәнешләрендә бергә китәдек, ничә семья, ничә мотоцикл төялып төшеп китәдек пешәнгә, бөтен авыл кеше көләдер, шаккатадыр, көлмидер, кәнишне. Сабан туйга җырган шикелле җырдык без именно шушы ике семья. Минем мужик шабадыр, без диядыр. Аллаһка шөкер, тату яшәдек. Моннан соң да шулай яшәргә язсын Ходаем, җа Рабби. Ярашта булып торырга дисән, соңына кайтып итегез, тагын килегез. Ярашта булып. Яраса булыгыз, исән сау гына йөрегез. Пока. Хөрмәтле тамашачылар, сез форсат тапшыруын карадыгыз. Аның кысаларында без Ташлык авылында яшәүче Халя апа Вәлиевада кунакта булдык. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.